Яңалыклар чыгарылышын борчулы хәбәрләр белән башлыйбыз. Илдәге кебек безнең республикада да кешеләргә һәм терлекләргә йогышлы һәм куркыныч чирләр яный. Кешеләр өчен коронавирусның яңа төре омикрон штаммы килеп керде. Кызганычка каршы коронавирус чигенергә уйламый да. Киресенчә, агымдагы атна эчендә генә 62 яңа чирләү очрагы ачыкланды. Узган атнада бу сан 13 кенә иде. Илешләрне барлык саклану чараларын үтәргә чакырабыз һәм тагы бер тапкыр кисәтәбез. Бу авыр инфекциядән саклануның бердән-бер ысулы булып вакцина ясату тора. Бүгенге көнгә районда 17 мең кеше беренче компонент, 16 мең кеше икенче компонентны кадаткан. Бүгенге көндә 2800-дән артык доза вакцина бар. Вакцина эшләтергә теләүчеләр район үзәк дәваханәсенең 2 А кабинетына яисә үзләре яшәгән авыл биләмәсенең фельдшерына мөрәҗәгать итә алалар.